Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Айсылу, хәерле көннәр, Рифат абый, исәнмесез? Сезне күрү безгә бик шатбыз безнең студиябызда. Айсылу, менә Илфак Шихаповтан башлыйк әле сөйләшүебезне. Сез Илфак абый белән нинди мөнәсәбәтләрдә идегез? Сез бит инде бик якын мөнәсәбәтләрдә идегез. Менә барыбер кеше арасында төрле сүзләр ишетелде. Менә аның үлемен ничек кичердең, ничек кабул иттең? Аның күңел төшенкелеге турында беләдер инме? Шундыйрак сораулар. Илфак Шагаповның үлемен әлбәттә мин бик авыр кичердем. Ул минем өчен шок булды ул хәбәр. Мөнәсәбәтләр дигәндә, беренчедән ул минем укытучым иде, продюсерым иде һәм гаиләбезнең дусты иде. Инде сез әйткән гайбәтләргә килгәндә, Илфак абый эшли башлау белән миңа беренче шундый сүз әйткән иде. Менә Айсылу, сәхнәгә килсәң, сәхнә тирәсендә гайбәтләр бик күп була, кайбер вакытта аларны кичерергә бик авыр була, һәм син шуңа әзер булсаң, без эшлибез дип. Һәм мин аңа шундый сүз бирдем. Илфак абый дөресен әйткәндә, ул гайбәтләрне үзе дә бик авыр кичерә иде, яратмый иде андый сүз ишетсә. Андый сүзләр мин кайдан чыкканын, кемнән чыкканын да беләм, ләкин Илфак абыйга вәгъдә иткәнчә мин аларга игътибар бирмим. Илфак абый белән син менә нәрсәләргә ирештең? Син үзеңне менә күтәрелдем дип саныйсыңмы менә эстрадада? Менә карасаң, үзеңә ничегрәк бия бирәсең читтән караганда? Менә эшли башлаганда ничек ди, һәм менә аннан соң. Әлбәттә, тагын бер тапкыр әйтәм, Илфак абый минем укытучы булды, ул минем өчен зур мәктәп булды. Мин сәхнәгә беренче профессиональ адымнарымны дисәң дә була, аның белән ясадым. Әлбәттә, мин эстрадада күтәрелдем дисәң дә була. Бәләкәй генә беренче сольный концертларны без эшләп карадык. Минем аның белән күп кенә җырлар яздырылды. Һәм мин һәм минем гаилә аңа бик рәхмәтле. Минем әтием белән дә алар бик зур дуслар иде. Әтием белән дә аларның эшләргә планнары бар иде киләчәктә, ләкин кызганычка каршы менә шулай килеп чыкты. Сезнең Илфак белән берәр уртак планнарыгыз калдымы, менә тормышка ашмый торган проектларыгыз бәлки булгандыр? Менә аны сөйләргә ярыйдыр бит инде ул хакта. Безнең киләсе зур план ул Казанда концерт иде һәм диск чыгару. Ничә ел бергә эшләп калдыгыз? 1 ел ярым бергә эшләдек. Аның белән бергә иҗат иткән җырларның язмышы ничегрәк булачак? Киләчәктә син аны җырлаячаксыңмы? Әлегә ул җавапка түгел генә җавап бирә алмыйм. Әле бу бик ачыкланып бетмәде дисәң дә була. Белмим. Димәк, я ишетәбез юк. Ишетерсез дип уйлыйм, чөнки аның туганнары бер дә каршы түгел. Яны җырлауга, ул җырларны. Алар үзләре дә кайбер вакыт без аның кызы белән аралашабыз, шалтыратып сорый, нигә соң ул җырларны җырламыйсың, кайда ул җырлар дип. Зәринаның кызы, Зәринә исемле, без аның белән әле бер аның җырына 1000 еллар дигән видео төшерүдә, Илфак абыйга истәлек итеп видео төшерүдә бар иде безнең планнарда. Әлегә белмим, әйтә алмыйм. Менә Зәринә турында сүз кирип киткәч, Илфакның гаиләсе белән ничегрәк сез аралашып торасызмы әле? Илфак абыйның кызы Зәринә белән, аның гаиләсе белән мин аралашам. Аларга кунакка барганым да бар. Илфак абыйның әнисендә мин беләм, без Бәкергә концертлар белән еш бара идек һәм барган саен без барыбыз да группа белән аның әнисенә чәй эчәргә керә идек. Һәм аның әнисе дә миңа бик яхшы карый иде дисәм дә була. Һәм менә Исия Бәдретдинова турында да сорамый булдыра алмыйм. Менә сез аның белән ниндирәк мөнәсәбәтләрдә аралашасызмы, юкмы? Исәнләшәсезме? Илсия апаны мин хөрмәт итәм, ул чын артист. Хөрмәт белән карыйм, коллега кебек. Тормышта без аның белән аралашмыйбыз, исәнләшәбез, ләкин аралашмыйбыз. Менә Айсылу, Исия шикелле
популяр булмауының сәбәбен нәрсәдә күрәсең үзеңчә? Вакыт җитмәдеме менә Илфак белән бер генә ел эшләп калдыгыз бит. Әйтки аның башка сәбәпләре бармы? Әлбәттә, вакыт җитмәгәндер, чөнки монда 15 ел эшләү дә 1 ел эшләү. Шул гына дип уйлыйм. Белмим, алда ачык булыр, барысы да күренер. Алда. Инде менә бүген күрәбез сине Рифат абый янәшәсендә утырасың. Илфак белән Рифат абый бик якын дуслар булганнар бит. Һәм ул еш кына шаярта торган булган. Айсылны сиңа мирас итеп калдырам дип Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килгән ахрысы бу чынлап та шулай булып чыкты. Менә Рифат абый белән сезнең менә эшчәнлегегез турында да сөйләп кит әле. Аннан соң Рифат абый белән сөйләшербез. Мин Рифат абыйга бик рәхмәтлемен, чөнки ул мине шундый авыр минутта калдырмады. Алар мине үзләренең командаларына алдылар. Һәм без инде менә Ризван Хакимовның Сагыну дигән җырын эшләдек, аңа клип төшердек һәм алдагы көннәрдә дә яңа җырлар эшләргә җыенабыз һәм инде гастрольләрдә йөрибез. Рәнис Габбазов, Азат Абитов концерты һәм без Дүртәү Вахапов фестивале Йолдызлар дигән проектта катнашам. Шуңа күрә тагын бер кат әйтәм, мин аңа бик рәхмәтлемен. Ул булмаса, мин белмим хәзер нәрсә эшләр идем. Рифат абый, Айсылу белән сез аңлавымча килешү төзегәнсез, нинди вакытка төзелде ул? Ниндирәк планнарыгыз Айсылуга? Планнар әлбәттә бик күп планнар булмаса инде без эшне башламаганда булыр идек. Мин шулай ук Илфактан сүзне башласам килә. Без Илфак белән коллегалар гына түгел, без якын дуслар да идек. Һәм соңгы вакытта, бигрәк тә соңгы 1 ярты елда Илфак ул бик мораль психологик яктан үзен бик авыр хис итте. Ул бик каршылыклы иде соңгы елларда. Мәсәлән, чиктән чиккә ташланулары да булды, фикерләре белән, тәкъдимнәре белән. Мәсәлән, ул миңа әйттегез инде, шуннан да 1-2 тапкыр әйтте. Әйдә син Айсылу белән эшләп карамыйсыңмы дип, син эшләп кара дип. Мин инде әлбәттә аңа кат-кат әйттем, ничек инде син үзең эшлисең. Бу бер очрашуда шулай, мәсәлән, бер очрашуда киресенчә әйтә, юк, мин белмим син Айсылуны. Мен бу үзем эшлим дип. Менә кызганыч шунда чиктән чиккә ташланулар булды. Без аның белән соңгы тапкыр 19 майда очраштык. Ул 30-да вафат булды бит. 30-да вафат булды ул. Менә ул көнне дә безнең мин аны сезгә әйткәнем, Юсия турында да сөйләшү булды һәм Айсылу турында да сөйләшү булды. Анда ул теманы тагын күтәрде. Әлләрнең күңеле сиздеме икән инде бит. Айсылу белән нишләбез соң дип. Мин әйтәм, тукта инде Илфак әле, нинди. Бәлки икәү эшләп карарбыз дип, сопродюсирование дип әйеме. Шундый сүз дә булмады, түгел булды. Әлбәттә, 30 май фаҗигасы булмаса, бәлки безнең бу проект булмаганда булыр иде. Әмма нишләсәң, менә шундый язмыш Илфакны безнең арабыздан алып китте. Айсылу белән эшли башлау ул әлбәттә Илфакка булган мөнәсәбәттә, аңа булган хөрмәт, ихтирам да минем. Чөнки ул Айсылуга бик нык ышана иде. Аны мин аны Йолдыз ясыйм дип, аны кат-кат әйтә иде. Аңа бик зур өметләр баглады һәм Илфак эшләгән эшне дәвам итүдә бер бу безнең эшчәнлек әлбәттә. Аннары килеп Айсылу безнең быел конкурста катнашты. Вахапов фестивале башка җыр конкурсында ул анда бик уңышлы чыгыш ясады. Сагыну дигән җырны эстрада җыры номинациясендә һәм ул 1-нче урынны алды. Шунда әлбәттә мин аңа игътибар иттем. Менә без әле яңа гына эшли башладык. Дөрес, безнең килеш төзелгәнгә инде 2-3 ай вакыт бар. Әмма без әле киң җәмәгатьчелеккә, халыкка яңа чыга башладык. Чөнки аның сәбәпләре бар. Ул сәбәпләр әлбәттә Илфак Айсылуны сәхнәгә күтәрү буенча шактый зур эш башкарды. Аның беренче адымнары булса, бик сагылы адымнар. Әлбәттә инде Илфак ул уста продюсер иде. Бик уста продюсерның үзенең алымнары бар иде. Һәр продюсерның алымнары бар. Һәм ул Айсылуны инде таныта башлады халыкка, Айсылу теге
Bilen biz elbette işte noldan başlamayız, noldan başlayamız. Şulayda her prodüser, her jirçiga özünçe yakın kile. Özünçe yakın kile. Hem prodüserning birinci tüp maksatı jirçida talantını көрүп bulsa, talantını көрүп. Bu şulay yok. Ana потенциал, өсүү мүмкүнлүктөрүн көрүп bulsa, bu şulay бик авыр iş ебет, бик авыр iş. İkinciden, mine şul sen saylap algan talantını niçe halkka açarga ебет. Ol jirçinin özünçeligin, üzümünkaсын табуу бик мөһим продюсер үшін. Bu bik авыр ебет. Mesela bine bizde dört kişi işlerinin her birisinin birisi kabullanmıyor. Mesela biz Reniz Gabbazov bilen işley başlaganda, ol da biraz жеңилче эстрадан жырлаmakçıydı. Ama lakin biz onunla söyleştik. Min metem seni көрем, халыкчан мыңда жырчы етіп. Hem mine Reniz hazır indi ikinci yıl işley, bu yönelişte işley. Hem min maqtanıp ayta alam bizden yaşlar arasında Reniz gibi mыңlı халыкчан жырчы yok. Hem mine hazır bik yaşlılar evet народник керек deyip size anlıyorsanız ne sorun. Hem barsa da Reniz Gabbazov'u çakıra. Mine biz de dürüst başladık işini. Mesela Azat Aybitov'un öz yüzü var, hiç şekilde de yebit. Anayın ötekiler sabiyeler cevapsız muhabbet jirçesi diye yebit. Elbette bu obraza yebit. Her jirçenin öz obrazı bulurga tiyiş. Mesela şuluk Artur bilen biz niçin işleyip kit almadık. Min anı konservatoriya bitirgeyçe yebit. Ol bizden konkursta Jalil Ariyaсын жырлады, оркестр окуучулар. Мен аны классик репертуар башкаруучу, академик стилдеги жырчылык көрөсүм келди. Эмма ал көбүрөөк тартылды эстрадага. Мен маселен продюсер боларак анын бу жактан үзүнчөлүгүн таба алмадым. Бу балки менин кемчиликтир айбит, эмма лекин мен таба алмадым. Мына Айсулу менен иштей баштагачта биз эле мына яңа гана биринчи адымдарды гана жасай баштадык. Яңа конкрет адымдарды. Эмне үчүн? Чүнки 2 ай бою мен Айсулу үйрөнгөнгө туура келди айбит. Мен шакты, bir çılagandaydım. Aysulunu tabalarım, elbette tabarım imkanı, açalarım imkanı deyip. İlfak bilen işlev bir kal elbette. Ben kabaklap aytım. İlfak'ın özün şep kurgendir eyimi. Elbette biz bu obrazdan bir girak getirip tartışmıyoruz. Tartışıyoruz. Şulay da benim uyumşa mene Aysulu bizning bir güçlü energetikalı, karakterli jırlar başkarucu bulurga tiyiş. Mesela sağını da ol sizile gibi. Mene o hazır Rim Hasanov'ның şulay anın da isini soğan oynadır. Akşı şekilleri maturu yitip jirle başladı. Nazifana Gayebanın bir jırını aldık biz, bir jırını aldık. Çünkü kişide jirçida talant bulurga mümkün, tabiat tarafından berilgen talant, tağış bulurga mümkün, mın bulurga mümkün. Ama yargılap yatkan individuallik bulmasa, ol tigi minglegen jirç arasında ayrıla almayacak. Hem ol tigi ayrılıp çıkıp bik ağır olacak. Şuna göre biz bu yönelişte ekranına işley başlayız. Aysulu'nun bu özünçeligin biz taba başladık diye bildim. Hem men kabaklap aytam, Aysulu bilen bizim planlarımız bik zor. Bu hazır bizning türkümge maturga kirip gitti. Öndüzü de aytdı ol. Azat Reniz konsertlarında yürü. Hazır bizning festival proyektlarında katnaşabız. Яңа Moskvada bir uyuşturucu жасап кайттык. Кайраlar 1 ноябрдан Оренбург якларына yol туталар. Аннары Самара, Ульяновск, Дмитровград, башка шәһәрләр бар. Кышкарак аларны Сибир яклары көтә, Алла бирсә. Әлбәттә аерым сольный проектлар да булыр. Чөнки хәзер безнең теге репертуар туплау бара, аның кабатлап әйтеп, образын чарлау бара. Әлбәттә İlfak jırlarına kilgende ulalarını jırlar dep oyluyum. Çünkü bizden әле ezginetik avtorluk hukukları bilen mesele kayıtlı bitmegen. Ул bana dürüst ettiğimde Aysulu. Men ol yaktan problema olur dep oylamayım. Çünkü anın varisçileri, kalbağaları алар bana karşı bulmazlar dep oyluyum. Алар bitinde ilfak jırların tutatıp kaldırıga dilemezler dep oyluyum. Jırlar yaşaganda ilfak yaşı diyen söz. Bu ülkede biz ortak til tabıp, barısında dokumental yaktan tırkep, resmileştirip, bu jırlarda Aysulu'nun repertuarını bizler dep oyluyum. Rifat abi, sizin bitinde 3 jırçığız var mi? Mine tağın bir jırçı alı, ol jırçılarının işlenligine tiskari yığın. Yok, hiç de yasamay. Çünkü onlar her birisi türlü
кабатлап айттым. Алар төрле җырчы. Әле миңа тагын бер җырчы кирәк әле. Без менә сөйкөлгә барабыз инде. Ул узаклап мин аны сезгә илай итәрмен. Мин әле кемгә әйтмим. Миңа кирәк бар, ул бар. Без аның менә безнең кирәк нәкъ менә шул классик стильдә, академик стильдә җырлаучы бер җырчы миңа кирәк. Егет кеше ул, узакламый ул билгеле булыр дип уйлыйм. Без карамас сөйкөлгә алып барабыз. Менә безнең рәсми документлар теркәлмәгән, расланмаган, куелмаган. Әмма бу әзерлеге табып бара. Менә мин беләм сезнең ниндидер менә бер зур шундый хыялыгыз бар. Музыка театры ачу име? Менә ул турыда рус матбугат чараларында күп сөйләнелде, ләкин безгә дә әйтеп китсәгез. Ул минем генә хыял түгел инде, ул безнең бөтен халыкның хыялы дип уйлыйм бит. Менә соңгы вакытта бит инде безнең татар теле тирәсендә ыгы-зыгы бара бит. Әлбәттә, менә кичә безнең президентыбыз бик матур әйтте, телне саклап калабыз дип. Әмма ләкин инде телне саклап калган очракта да дәүләт теле буларак мәктәпләрдә анда без планнарны күрәбез, анда әлбәттә ниндидер шигенү бар. Ягъни безнең инде бу татар теле тирәсендә шундый вазгыятьнең инде килеп тук, ул бик борчуга сала безне. Димәк безгә милләтне саклауның, телне, мәдәниятне үстерүнең башка юлларын да кирәк карарга, бит. Мәсәлән, Ленинның бер хезмәте бар. Бер адым алга, ике адым артка дигән бит. Шаг вперед, ва шаг назад бугай. Ә безгә кирәк киресенчә эшләргә. Бер адым артка булса, ике адым алга бара кирәк. Моның бер юлы әлбәттә безнең милли музыкаль сәнгатебезне үстерү. Чөнки без беләбез, музыка, сәнгать, җыр ул татар телен, татар мәдәниятен саклап калучы факторларның берсе. Һәм менә безнең башка өлкәләрдә әйтик, милли мәдәният өлкәсендә, милли музыка өлкәсендә без никадәр алга китсәк, ул шул телебезне саклап калырга да җиңелрәк булачак. Шуңа күрә бүгенге көндә ул элегрәк тә бик актуаль иде, шул ук безнең яшь милли кадрларыбызны саклап калу буенча, композиторларны үстерү буенча, бүгенге көндә бу килеп торган вазгыятьтә милли музыкаль театрның кирәклеге тагын да кискенләшә. Менә безнең бит инде президентыбыз үзе үк әйтте, безгә милли педагогик институтны торгызырга кирәк дип. Аны ябу заманында бик зур хата булды дип. Шулай ук милли педагогик уку йорты ачарга кирәк булган кебек, татар музыкаль театрын ачуда бүген көн кадагындагы иң зур мәсьәләләрнең берсе. Ул бит шул ук яшь җырчыларны гына түгел, ул шул ук композиторларны да үстерер иде. Чөнки, мәсәлән, классик жанрда эшләүче композиторлар әсәрләрен яза, аларны бер-ике тапкыр куялар да, мәсәлән, шул ук Илмир Ризаевны әйтик, аның Кара Булатын, башка әсәрләрен әйтик. Но бер-ике тапкыр куйдылар да, шулай югалып калды. Безнең кадрларыбыз бар, мәсәлән, композиторларыбыз да безнең бар, җырчыларыбыз да бар. Мәсәлән, консерваторияны бетерәләр, алар 1-2 ел эчендә арка йөриләр. Безнең опера театрына алар бик кирәк түгел, мөгаен. Шуңа күрә милли музыка театрын ачу ул безнең музыка сәнгатебезне дә, телебезне дә саклап калу үстерүгә бер бик зур өлеш булыр иде. Менә тел турында сүз чыккач, Айсылу, син дә әйт әле үзеңнең фикерең менә татар теленең бүгенге менә вазгыятенә кагылышлы нинди фикердәсең? Син менә мин сине беренче тапкыр татар кызы бәйгесендә күрдем. Димәк, син инде бәләкәйдән бирле менә шушы мөхиттә тәрбияләнеп үскәнсең. Казан булсаң да дип әйтәсең. Минем ул гаиләмә дә кагылды бу тема, чөнки минем әнием татар теле укытучысы һәм мин күрәм аның кәефләре юк икән, ул борчыла бик. Мин үзем дә бик борчылам, әтием дә борчыла. Ничек инде менә татар телен бетереп була ди мәктәпләрдә. Әлбәттә, үзегез сөйләгез дисәләр балаларга, менә укыйсыгыз килә икән, укыгыз дип менә. Мин бәләкәй чакта мине фортепианога йөртәләр иде укырга. Минем бер дә укыйсым килми иде. Минем чыгып урамда уйныйсы килә иде, йөрисе килә иде. Нигә миңа ул фортепиано кирәк дип уйлыйдым мин. Ну, әни белән әти уйна, ул сиңа кирәгәчәк дип әйтәләр. Һәм хәзер мин аларга рәхмәт әйтәм. Чыннан да мин җырчы гына түгел, мин хәзер музыкант. Шуңа күрә балалар әле аны аңлап бетерә алмый. Әлбәттә, аларга барсын бер нәрсә кирәкми аларга. Ләкин химияны, физиканы
өзүңүз сайлап алыңыз деселер, Айы. алар арасында физиканы, химияны сайламаучулар да болор деп ойлойм мен. Кояра керек, мына эмне фәннәр окуйсуң келе бул чагында. Химияны окуйсуңбу, физиканы окуйсуңбу, рус тилин окуйсуңбу, татар тилин окуйсуңбу, сайлап алсындар. Айы. Алардын 90% бир фәннен сайлап алган. Мектепте Айы. окуучулар саны кимия ала итеп. Шуңа күрә мин моны бик дөрес хәл дип уйлыйм. Һәм бик борчылам. Но менә продюсер белән эшләү сиңа үзеңә ничек рәхәтме, уңайлымы, ниндидер үзеңдә сизмисеңме? Менә ирек, менә күбесенең бит инде шул сүз, менә ирек кирәк миңа диләр, мин ирек яратам диләр. Менә син ничегрәк ул? Минем продюсер белән эшлисе килмәсә, мин үз теләгем белән эшләргә килдем бит инде. Гомумән мин бүгенге көндә Ихтыярый бу. Гомумән бүгенге көндә мин продюсерсыз эшләүне күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки без бүген шундый заманага килеп җиттек, продюсерсыз эшләүнең мәгънәсе юк дип саныйм мин. Менә сүзеңне бүлдерәм, сезнең сорауга җавап биреп, ирек кирәк дип. Менә алар бит ирек кирәк диләр, аякка баса башлаганча бит. Беренче елларны ирек кирәк димиләр бит. Сезнең күзләренә карап торалар әйеме. Bütün gazetelарға, журналдарға интервьюлар берер, ой Рифат abi, банда Рифат абиларны Худай тәгалә орнына күрәләр. Әкрен аякка басучылар, аларга ирек кирәк. Бу тулай булмый. Килешүне бит беренчедән менә Айсул әйтте, ул килешүне беркемгә мәҗбүр итми. Һәм алар бит инде килешү куйганда да, ярар 21-22 яшь, алар бит инде бөтенләй теге бала түгел. Һәм беркем дә мәҗбүр итми беркемдә. Килешүгә бит кул куйгачка үтәргә кирәк. Ул килешүнең вакытын кыскартырга кирәктер. Кирәкми, киресенчә. Мин менә хәзер уйлап торам, хәзер безнең шактый вакыт күбрәк тәм ул бик аз. Чөнки җырчыны ачар өчен 1 ел гына, 1-2 ел гына вакыт җитми. 1-2 ел гына вакыт җитми. Менә Бари Алибасов табласыз ничә ел? 25 ел. 25 ел. Булай да. Ни өчен? Мен аны сорадым үземә еп. Ул безгә килде узган ел. Җитми миңа 10 елда җитмәде. Чөнки бәлки кемнедер 10 ел эчендә сәхнәгә юлга җитәргә генә вакыт китәдер иде. Шундый хәзер менә продюсер арасында ул бик зур проблема. Ул вакытта син аны ачып кына өлгерәсең, җырчыны. Аннары килешү бетәргә тиеш. Нәрсә кыска торган. Продюсер бит ул бит менә без дөрес аңлайбыз кай вакытта. Ул бит спонсор түгел. Менә татар эстрадасында менә продюсер дигән әйбер бары каршылыклы фикерләр уята, ни өчендер рус эстрадасында? Ул менә нәрсә анда? Безнең бит инде татар җәмгыяте ул бик консерватив җәмгыять. Моннан 1-2 ел элек миңа хәтта ки мәдәният өлкәсендә бер бик зур туры әйтте. Менә синең сүзләрне. Безгә продюсерлар кирәк түгел. Бу татар мәдәниятенә чит тенденция дип әйтә. Менә күптән түгел безнең бит президентыбыз очрашты Барс медиада шул мәсьәлә буенча. Һәм анда иң зур проблема инде яңгырады. Менеджерлар кирәк безгә, продюсерлар кирәк безгә дип. Аларны кирәк әзерләргә, аларны кирәк үстерергә дип. Безнең татар эстрадасының иң зур проблемаларының берсе продюсерлар юк дигән сүз яңгырады. Димәк, бу мәсьәләне инде президент дәрәҗәсендә дә аңлау бар. Бу әлбәттә менә бу темага инде без бик күп сөйлибез һәм әле сөйләргә туры килер. Бездә әлегә традицияләр юк бит. Тарихы юк бу дине. Бу бит яңа гына башлана. Кадр факт эшләп карады, аннары Рөстәм Сарабаров эшли, башкалар, мин эшлим бит. Әле ниндидер бер системага салынган бу. Аннары менә бу теге килешүләр үтәлмәүдә ул шуга юк тәҗрибә белән бәйле бит. Тәҗрибәләр булмау, традицияләр булмау менә шул аңлашылмаучылыкка китереп чыгара да инде. Тәҗрибә туплану белән әлбәттә традицияләр барлыкка килер һәм бу мәсьәлә әкрен генә хәл итәр дип уйлыйм. Без бу юлны, бу авыр юлны барыбер үтәргә тиеш. Ул каршылыклы юлны, ул теге кай вакытта сукырга да барып эшләргә туры килә, әмма без аны үтәргә тиеш бит. Әкрен генә аны җырчылар да аңлар, җәмәгатьчелек та аңлар. Инде җәмәгатьчелек аңлый башлады. Безнең татар җәмәгатьчелегендә дә бу бар. Әкрен генә. Ул бит иң мөһиме әйтәләр бит кешенең психологиясын үзгәртү дип әйтәләр.
içtimai psikologiya бар, cemaatçılık psikologiyası бар. Аны үзгәртү бик авыр. Һәр хәлдә мин бу мәсьәләдә өмет белән карыйм. Безнең елдан-ел әйтәм бит, бу өлкәдә позитив күренешләр бар. Бик зур рәхмәт, безнең вакыт чикле икән. Ниндидер менә әйтергә теләгән фикерләрегез калдымы тагын, Айсул, бәлки синең әйтәсе килгән сүзләрең бардыр. Юк, гайб барсын да әйттем. Айсулга без уңышлар телибез. Әйбәт, сезгә безне чакыру өчен бик зур рәхмәт. Һәм мин шуны әле әйтәсем килә. Мин баягы уйлап куйдым. Бу хәтта махсус эшләгән кебек, безнең Айсул белән бүген беренче тапкыр итеп бирәбез икән. Мен Айсул минем белән эшләгән дәврдә матбугат белән һәм хәтта ки киң җәмәгатьчелеккә дип әйтүем, без бүген беренче тапкыр чыгабыз. Һәм менә ул сезнең белән туры килде. Тарихи вакыйгаларны күрә. Сезгә рәхмәт игътибарыгыз өчен. Һәм Айсулның киләчәге бар дип өметләнәм мин. Алла бирсә, без инде киләсе озакламый без аны эстрадабызның бер йөзен тәшкил итүче йолдыз итеп күрәбез дип ышанам. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.